Яңалыклар чыгарылыш үзешен башлап җибәрде. Студияда Алина Хисматуллина, хәерле кич. Күрке әйтендә кыш гриппы Ростов өлкәсендә җитештерелгән йогышлы продукцияны яндырачаклар. Коткаручылар практиканы гына түгел, теорияны да яхшы белергә тиеш. Суда батучыларны кемнәр коткарачак? Биологиядән имтихан бирү вакыты озыная. Бердәм дәүләт имтиханнарында нинди үзгәрешләр бар? Тукай районы территориясенә Ростов өлкәсенә җитештерелгән күрке әйтен яндырачаклар. Анда кыш гриппы табылган. Мондый хәбәрне республиканың баш ветеринария идарәсендә хәбәр иттеләр. Боерык нигезендә йогышлы продукцияны майның 25-нә кадәр юк итәргә тиешләр. Яндыру вирусны тулаем юкка чыгарачак дип белгечләр. Кешеләргә, кошларга һәм хайваннарга яндырылган калдыклардан куркыныч ярамый. Исегезгә төшерәм, Ростов өлкәсеннән кайтарылган ите партиясендә кыш гриппы чалуның бер предприятиесендә май башында табылды. Шул вакытта ук продукцияны гамәлгә ашыруы туктатылды. Татарстанның күзәтчелек идарәсендә Ростов ветеринарлары биргән документлар күрке итенең нормада булуын хәбәр иткән иде дип белдерделәр. Хәзер исә тикшерү эшләре үткәрелә һәм гаеплеләрне җаваплылыкка тарту буенча чаралар кабул ителә. Чаллыда 2 дистәгә якын коткаручы су коену сезонына махсус әзерлек үткән. Алар рөхсәт ителгән законлы пляжларда эшләячәкләр. Әзерлек теория ягыннан да, практик яктан да булган. Суда батучыларны кемнәр коткарачак, хәбәрчеләребез күреп кайтты. Если что, ориентируем на себя, видите, получается хорошая петля. И забрасывай идет, да? Коткару үлмәген ташлау кырыйдан караганда бик җиңел кебек, әмма лассоны кулга алуга шәкерт моның алаю гади түгеллеген аңлый. Коткару бөҗәрәсендә куллана белергә кирәк. Кимәдә ишәргә дә өйрәнми булмый. Өйрәнүчеләр 20ләп кеше, аларның кайберләре балалар ял лагерьларында, кемнәрдер ял базаларында һәм шәһәр сулыкларында эшләячәк. Коткаручылар арасында Алабугадан килеп укучылар да бар. У нас есть свой лагерь, Буревестник называется. Находится на берегу Подборного озера, здесь недалеко. Вот, мы ежегодно там работаем. Там все лето проходят детские, студенческие смены. И мы, преподаватели физической культуры, работаем с спасателями на воде. Курсларны узгач, коткаручылар таныклык ала. Ул документ 3 ай гамәлдә булачак. Бу күнекмәләр аларга эштә дә, имтихан тотканда да кирәк. Уже не первый год они обучаются у нас. И в течение навигации мы с ними встречаемся, смотрим их, контролируем, проводим небольшой срез знаний, так сказать, проверяем их непосредственно в купальный сезон также. Как выглядят такие пострадавшие? Уже само за себя говорит, да, белая асфиксия. Батучыны коткару бер хәл, аңа әле медицина ярдәме дә күрсәтергә кирәк. Курсларда бусына да өйрәтәләр. Уйлану өчен. Чаллыда узган ел 8 кеше батып үлгән. Алар барысы да рөхсәт ителмәгән сулыкларда коенганнар. Рим Әхмәтова, Ксения Антонова, Сергей Вильданов. Яңалыклар. Мәктәпләрдә кызу вакыт җитте. Соңгы кыңгырау бәйрәме узуга 26 майда 9 сыйныфы тамамлаучылар дәүләт имтиханнары тапшыра башлый. 29 майдан 11 сыйныфлар керешә. Барлыгы Чаллы буенча быел 6000-нән артык укучы имтихан тотачак. Төп яңалыкларның берсе биологияләрдән сынау вакыты озыная һәм ул 3 сәгать ярым барачак. Имтихан материалларында да үзгәрешләр бар. Тест өлеше быел чит телләр буенча гына куелган. Эштелегенә килгәндә инде бу материалларның тест заданиялары быелгы уку елыннан бетәчәк дисәк, бетә күп фәннәрдән, физика, химия фәннәрдән ул мисал белән задача булып калачак. Шәһәрдә территориаль җәмәгать үзидарәләре тослар арасында төзекләндерү буенча бәйге игълан ителде. Шәһәр бюджеты әлеге максатка 4 миллион сум акча бирә. Бу ишегалларын микрорайоннарны матурлау өчен яхшы ярдәм. Проектның яртысын тослар үзләре күтәрергә тиеш. Аларга беренче чиратта идарә компанияләре ярдәм итә. Кайбер проектлар исә берничә елга исәпләнгән. 30-да 13 йорты ишек алды. Аны кайчандыр ташланган. Хәлле булган монда этләр генә йөргән дип уйламыйсың да. Хәзер ул үрнәк мәйданчык. Бөтен микрорайонның яраткан ял итү урыны. Балалар өчен зурларга да. Побольше бы таких площадок для детей, где можно было бы гулять. Безопасность вот хотелось бы, конечно, чтобы была безопасность для детей. Чтобы можно было не только в одном дворе гулять, и в соседний тоже заглядывать. Проект 3 этаптан тора. Тос рәисе Галина Новикова хәзер шәһәр бәйгесенә аның соңгы этабын әзерли. Бу төрле чаралар уздыру өчен сәхнә ясау, 3 метрлы тере чыршы утырту, сабыйларга каруселләр кую һәм тротуарлар төзү. В рамках реализации этого проекта мы создаем самые благоприятные условия для людей всех возрастов и лиц даже с ограниченными возможностями. Потому что есть тренажеры, появятся, если эти дорожки, здесь могут
свободно передвигаться колясочники. Здесь будет у нас площадка, вот именно общественное пространство. Вот, для всех категорий жителей. У нас есть дворовая детская команда. Будем соревноваться с другими командами. Вот. Так что я думаю, что, дай бог, чтобы это случилось. Проектта тупылмамагына аллергиялы кешеләрен дә онытмаганнар. Ул агачлар урынына башка затлыраклары утыртылачак. Мисалга чыршылар. Проектның бәясе 600 мең сум. Аның яртысын Челны стройремонт идарә компаниясе 30-нчы комплекста урнашкан оешмалар күтәрә. Рим Әхмәтова, Луиза Сафуанова, Ленар Солтанов, Яңалыклар. Бүгін Чаллыда автоградның яш эшмәкәре исемле бәйге үтте. Конкурсы ел сайын оештырыла һәм анда 80-нән артык кеше катнашкан. Бу үзеңнең мөмкинлекләреңне күрсәтү һәм танылу өчен бик яхшы. Бәйге Заман яшьләр үзәге каршындагы яшь эшмәкәрләр ассоциациясе һәм шәһәр башкарма комитеты оештыра. Бүген исә жюрига 9 проект тәкъдим ителде. Алар төрле юнәлешләрдә. Бер төркем яшь инженерлар, мисал өчен нейробионик кул протезы ясаганнар. Беренче ясаган прототипны үзебез белән алып килдек һәм жюрига аны күрсәттек. Ничек булды бәяләр, отзывлар ничек булды? Бәяләр бик әйбәт булды. Безгә рекомендациялар, үзләренең киңәшләрен бирделәр. Әле вот конкурс үткәч тә тагын сөйләшәчәкбез. Аларга һәрберсенә үзенә кирәкле ярдәм итәбез. Кемгәдер ул спонсорлар табасы, кемгәдер административный ресурслар кирәк. Һәрберсенең үзенеке була. Булгар музей тыюлыгында изге Булгар җыены узды. Анда 30 меңнән артык кеше катнашты. Шул рәвешле татар җәмәгатьчелеге Идел Булгарстанында ислам динен рәсми кабул итүнең 1128 еллыгын билгеләп үтте. Бу елгы бәйрәмнең төп вакыйгасы Булгар Ислам академиясенең яңа бинасы белән танышу булды. Ул узган ел шушы вакытта төзелә башлаган иде. Быел җыенда катнашучылар әзер уку йортын күреп гаҗәпкә калдылар. Академия югары квалификацияле имамнар, дин галимнәрен әзерләячәк. Укулар сентябрьдә башланырга тиеш. Булгар җыенында Чаллы дин әһелләре дә катнашты. Бер ел эчендә шушындай зур мәхәббәт бина балкып чыкты. Һәм инде эченә кереп карап чыктык. Әлхәмдүлилләх, бүгенге көндә инде бөтен нәрсә урнаштырылган һәм Булгар академиясе инде әлхәмдүлилләх бүгенге көндә шәкертләрне кабул итәргә әзер. Шуңа бик шатландык. Безнең инде берничә шәкертебез бар билгеләнгән. Быел Ураза бәйрәме 25 июньдә, Корбан бәйрәме 1 сентябрь көне билгеләп үтеләчәк. Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов шул хактагы указга кул куйган. Ураза бәйрәме 25 июнь якшәмбе була, тик ул башка көнгә күчерелмәячәк. Мәгълүм булганча, күптән түгел Татарстан Дәүләт Советы бәйрәм көне ял көненә туры килгән очракта аны башка көнгә күчермәү турында закон кабул итте. Бүген Чаллыда 2-нче төбәкара рабочая лошадка исемле театраль форум ачылды. Анда Россия төбәкләрендәге курчак театрларыннан 100-гә якын кеше катнаша. Алар бездә театр сәнгате осталыгы дәресләре алалар, лекцияләр һәм мастер-класслары 4 көн дәвам итәчәк. Бу ел уку программасына хореография тренингы да кергән. Әйтергә кирәк, курчаклар ясау буенча мастер-класста күпләрне кызыксындыра. Литературы по изготовлению кукол очень мало. И многие художники пользуются в основном той литературой, которая была написана в 50-60-е годы. Но поскольку техника все-таки растет, материалы меняются, необходимо что-то новое. Бу сезгә искәрәсе соңгы мәгълүматы без иде. Мин Алина Хисматуллина сезнең белән сау булашам. Исән-амин булыгыз.